Караңыз әле бында кем? Сәлем. Сәлем, сәлем, исәмсез. Нәрсә киген сен бу куртканы каян алдың? Бу куртканы миңа әни сатып алды. Шолыга баргач, әни, "Әйдә, улым, мин сиңа бер нәрсә алам" диде. Мин алып чыгып китеп, магазинда миңа әнә шу куртканы алып бирде. Рубашканы мин, бер 5-6 ел элек бер магазинда сатып алган идем. Так, Әйе. Бу штан Zara исән вакытта менә шушы штанны мин алган идем. Zaraдан. Син яратасың ваптяк да штан кири. Миңа кашында әйткәннәр иде, синең аякларың матур дип. Шуңа ышанып, беләсезме? Шуңа ышанып яши мин хаман. Бу кроссовканы миңа бүләк иттеләр туган көнгә. Носки, менә. Уху! Менә шуны носкиларны яратам мин, беләсеңме? Күңелемне ачып җибәрә. Иртән шуларны киям да, минем алар 300 штук. Трусы тоже дарили? Менә трусы, ул бик интим өлеш. Мин ул җиремне үзем карыйм. Супер. Әйе. Все, булды, рәхмәт. Рәхмәт бик зур.